Hürmetli televizor караучылар, кунакханабызга рәхим итегез. Күптән түгел генә Габдулла Кәриев исемендәге яшь тамашачы театры яңа сезонын башлап җибәрде. Бүген бездә кунакта Кәриев театрының труппа мөдире Эльвира Карпухина. Эльвира, исәнмесез? Исәнмесез. Белүебезчә, тиздән сездә Йомры баш спектакленең премьерасы булачак. Ул кайсы көннәрне үткәрелергә тиеш һәм нинди әсәргә нигезләнеп куела, шулар хакында безгә сөйләп китегезче. Алла берсә бездә бик матур премьера көтелә. Ул безнең 10 октябрь көнне 18:30 башлана. Шулай ук 11 октябрьдә 15 сәгатьтә була. Спектакль бик матур форматта куела. Бу безнең беренче тамга режиссерлар лабораториясында эскиз буларак катнашкан иде. Хәзер без аны полный спектакль итеп куябыз. Спектакльнең авторы француз авторы, тәрҗемәсе Резида Губаева тәрҗемәсе. Инсценировканы ясады Екатерина Корабельник, Мәскәүдән бик талантлы режиссер. Ул безгә үзе белән иҗади төркемендә алып килде. Рәссамы, спектакльнең рәссамы безгә таныш булган безнең якташыбыз Сергей Скомороховның малайы Геннадий Скоморохов. Бик үзенчәлекле, кызыклы шәхес. Биюләрне куйды безнең хореографыбыз Алмаз Низамов, бик талантлы егет. Спектакльнең сюжеты, спектакль багышланган аутист малайга нигезләнеп куелган спектакль. Бик күңелле спектакль. Мин бу спектакльне яшүсмерләр өчен 12+. Мин бу спектакльне һичшиксез әти-әниләргә дә килеп карарга тәкъдим итәр идем. Кемдер бит спектакльләргә көлер өчен йөри, кемдер әзгенә тормыш турында уйлар өчен. Менә бу кемнәр өчен? Монда беләсез, минчә көлергә дә урын бар. Хәтта күздән яшь тә чыгарга мөмкин. Шул ук вакытта бу спектакль күңелгә җылылык өрдерә торган спектакль. Шуңа мен әйтәм, мин моны һичшиксез әти-әниләргә дә килеп карарга тәкъдим итәр идем. Минем үземнең яшүсмер малаем бар, 14 яшьлек. Эскизны караганнан соң аның күңелендә шундый теләк туды. Әни, бу спектакльне сездә полный форматта куйсалар, карар идем ди. Менә беләсезме, әни буларак минем 14 яшьлек малаемның, яшүсмер малаема шундый җылылык өрә алган спектакль, димәк, бу монда карарлык әйбер бар. Биюләр бик матур, музыкалар современный. Монда беләсезме, сәхнәдә артистлар гына түгел, сәхнә артындагы техсостав дип әйтәбез инде, бит. Аларның һәр кайсының эше гөрләп бара. Шундый матур форматта куелган ут бизәлешләре, бик матур ут бизәлешләре. Тәкъдим итәм, һәр кайсына килеп спектакльне карарга. Бу спектакльдә кемнәр катнаша? Актерлар беләсезме, менә шунысы белән дә кызыклыдыр. Безнең спектакльдә төрле буын артистлар бар. Зур буын артистлар ул безнең Нури Әхмәт абый Сафин, Халида Пасунгатуллина. Урта буынга килсәк, Илнар Низамиев. Һәм менә әле былтыр гына безнең театрыбызның ишекләрен ачып кергән яшь артист, ул безнең төп герой, Ринат абыйның укучысы Дилүс Хакимҗанов. Монда инде димәк тәҗрибәле кешеләр дә бар, яшь артистлар да бар. Шуңа күрә менә артистларга беләсезме, бәлки эшләргә дә җиңелдер. Тәҗрибәле артист Нури Әхмәт абый ул яшь артистларга үзенең тәкъдимен бирә. Шулай ук Халида апа. Артистларга эшләү җиңел, күңелле. Беренчедән бу безгә бит Мәскәү режиссеры. Ул аларга ул яктан да яңа ачыш. Мин менә актерларның Instagramда сторизларын күзәтеп барам. Алар бер көнне барып костюмнар сайлыйлар, репетициялар, ул шул кадәр менә кызык процесс, һәм аларның образлары да шактый кызык килеп чыккан. Шул процессны тәртиптә тотарга кирәк дисең инде син. Алар бөтенсе кара күзлекләрдән кигән, димәк инде шундый яшьләрчә спектакль. Яшьләрчә спектакль, бик яшьләрчә. Ул яңа формат дип әйтер идем мин аны. Бик матур. Беләсезме, ул даже 3 режимда дип аңлатыйм. 3 режимда, наверное, барадыр. Менә шулайрак дип әйтсәң дөрестер. Анда 1 минут, 1 доля секунд вакытны да сарыф итеп булмый. Менә әзгенә башыңа кырыйга бурсаң, син спектакльне төшереп калдырырсың шикелле. Без спектакльне карыйбыз, ләззәтләнеп кайтып китәбез. Аңлашыла режиссер эше. Мәсәлән, сәхнәдә ут киләүче кешенең хезмәте аңлашыла. Труппа мөдире нәрсә белән шөгыльләнә? Минем эшем менә бу эшләргә караганда да, наверное, җитдирәк, кызыклырак эштер. Чөнки мин килгән һәрбер артистны, эшкә килгән һәрбер артистны каршы алам. Мин алардан иртәрәк киләм. Мин аларның кәефләрен күрәм. Минем әниләре кебек һәрбер артистлар безнең кәефне, сез аларның кәефен күрәсез. Әйе, һичшиксез. Менә көчсезләнгән вакытта нишәтәсез артистларны? Менә кәефе юк аның бүген, унысы килми мәсәлән. Артист нәрсә ярата?
Мактаганны ярата. Бер җылы сүз, барыбыз да беләбез, бер җылы сүз, бер елмаюлы караш, алар кичкенә балалар шикелле. Һәр кайсын яратсаң, яратуга һәр кайсыбыз мохтаҗ. Димәк, инде әйдәгез әле тамашачыларыбызның исләренә төшереп китик. Спектакльнең премьерасы 10-сы, 11-е, 17-се көннәрендә спектакльне карарга мөмкин. Димәк, шул кадәр җентекләп сөйләп чыктыгыз безгә спектакль турында кызыктык. Тамашачыларыбызга да кызык булганда. Шуның кадәр җентекләргә тырышмаган идем, чөнки халык өчен аның бит әз генә булса да калырга тиеш. Интригасы калырга тиеш. Рәхмәт бик зур инде сезгә эшегездән уңышлар теләп саубуллашабыз. Ярый, хушыгыз. Сезне премьераларда көтәбез. Киләбез, Алла бирсә. Амин, Алла бирсә килербез. Хөрмәтле тамашачылар, бездә кунакта Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театрының труппа мөдире Эльвира Карпухина булды. Без кыска гына рекламага тукталып алабыз.